Allah'ım, sen meni yavuz iblis basılmasından çıgardың. Sen Rabbim gaysa meni kökler patşalığın açkıçların birdin. Мен жерде тыйганны көктә Allah'ım sen тыясың. Мен жерде рөхсәт иткәнемне Allah'ım sen көктә рөхсәт итәсең. Матфей 16 бүлек 19 мәдхия. Минем догамны ишетеп, сен үз көчең белән iblis кылган эшләрне минем тормышымда җимереп ташладың. Раббы Аллам, кайчандыр мин синең хакыйкатең каршында сукыр идем. Колакларым да ишетми иде. Рәхмәт Ходаем, миңа рухи күзләр һәм рухи колаклар биргәнең өчен. Раббым, синең рухың гына хакыйкать рухы. Яхья 14 бүлек 17 мәдхия. Синең рухың гына күңел рухы. Аллам, рәхмәт сиңа. Миңа курку рухы түгел, куәт, мәхәббәт һәм аяк акыл биргәнең өчен. Тимотига 2 хат 1 бүлек 7 мәдхия. Изге рух, син минем ярдәмчем. Мен ышанам, син күктәге атам аша миңа бирелгәнсең. Мине яклаучы һәм җуатучы бул. Күктәге атам, синең бар нәрсәне белүче, бар җирдә булучы, көчле рухың минем тормышымда эш итсен. Миңа синең юлыңнан тайпылмаска ярдәм итсен, Раббым. Мин синең рухыңның җимеше, миндә синең рухың, зирәклек һәм зиһен, үгет нәсихәт һәм көч, белем һәм Раббым синнән курку рухы бар. Минем синнән куркуым миңа бары тик сине хөрмәт итүдә шатлык табарга, синең алда гына кылмаска, кешене тышкы кыяфәтенә карап хәл итмәскә ярдәм итә. Ишагия 11 бүлек 2-3 мәдхияләр. Мин шуңа ышанам. Раббым Аллаһым Гайса Мәсих, син бу җиргә барлык гынахларны, хакыйкать сүзен юк барга алмаштыручыларны, синең изге юлыңны iblis юлына буручыларны тәүбәгә китәргә күктән төшкәнсең. Син тормыш бирүче һәм бу тормыштагы бар нәрсә ишемне эш итүче дә син. Чөнки мин монда кешсез. Мин синең сүзеңне дә рухтан алам һәм тормышка шуннан чыгып омтылыш табам. Мин тагын шуны беләм. Мин Аллаһым синең рухыңны йөртүче кеше, синең балаң. Мин үземне кыллыкка төшереп, яңадан куркып яшәргә дучар итүче рухны түгел, үземне Аллаһы баласы итүче рухны алдым. Шуңа да мин изге атам дип Аллаһым сиңа мөрәҗәгать итәм. Чөнки Аллаһым синең рухың үзе рухыма минем Аллаһы баласы булуымны раслый. Әгәр мин Аллаһым синең балаң икәнмен, мин синең варисаң. Римларга 8 бүлек 12-13 мәдхияләр. Раббым Гайса, минем тәүбәгә килмәгән туганнарыма да һәм ягыйлы әгъзаларыма да бу рухыңны бир һәм миңа күрсәткән кешене аларга да күрсәт. Аларга да иман рухы аша мәңгелек тормыш бир. Амин.